Татарча подкаст 2. Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкаст һәм аның алып баручылары мин Эльвира Гарипова һәм мин Рима Гомәрова. Бу Татарча подкастның 2нче сезоны һәм аның форматы бераз гына үзгәрде. Бу юлы подкастта 2 алып баручы һәм 1 кунак та юк. Дөресрәге, кунакларның фикерләрен алдан белешеп куябыз да сөйләшү барышында биреп барачакбыз. Подкаст шулай ук актуаль, татар-башкорт дөньясы өчен мөһим темаларга багышланачак. Бу яктан аның мәгънәсе үзгәрми, эчтәлегенә хилафлык килми. Буталмас өчен без аны Татарча подкаст 2 дип атадык. Нитеп әллә ни катлауландырып тормадык. Безнең подкастларны azatlyk.org сайтында, SoundCloud, Spotify, Яндекс.Музыка, Apple Podcast, Google Podcast платформаларында, YouTube'да, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бөтен аккаунтларында тыңларга була. Азатлык Татарча подкаст, Татарча подкаст 2 дип эзләсәгез, килеп чыгарга тиеш. Үз фикерләрегезне калдырыгыз, сораулар бирегез, темалар тәкъдим итегез, күңелебез булыр иде. Инде бүгенге чыгарылышны сайлауларга багышламый булдыра алмадык. Гәрчә теләк бар иде. Бигрәк тә Риманың. Әйе, бу бик кызык тема түгел. Бигрәк тә Дума сайлаулары белән халык бик кызыксынмый, кандидатларны белми, хәтта бөтен сәяси партияләрне дә белеп бетерми, Instagram һәм Facebooklарда шәйширәп чыгып бәхәсләшүче юк. Һәм бу үзеннән-үзе уйланырга мәҗбүр итә. Ни өчен Дума сайлауларына кызыксыну аз? Кемнәрне сайлаячакбыз? Алар нәрсә вәгъдә итә? Кем ул күзәтүчеләр? Аларга ничек ярдәм итеп була? Ни өчен кандидатлар арасында хатын-кызлар аз? Бер сайлау округында ни өчен игезәкләр пайда була? Һәм башкалар. Эльвира, тукта, укытучыларны уныттың. Һәм ят агентларны, һәм Навальный тарафдарларының сайлауларда катнаштырмауны, умное голосование һәм Думага баручы Дамир Исхаков турында да бар бит әле. Татарча подкаст 2. Әйдә, Рима, аңлат инде, безне алда нинди сайлаулар көтә? Төп сайлаулар Русия Дума утырышына 8нче чакырылышка депутатларны сайлаулар булачак. Моннан тыш 39 төбәктә җирле парламент депутатлары, 9 төбәктә губернаторлар, 11 төбәк үзәгендә шәһәр башлыкларын сайлаячаклар. Быел сайлаулар 3 көн буена барачак: 17, 18, 19 сентябрьдә. Барлыгы 14 фирка Думага сайланыр өчен рәсми теркәлгән. 14 фирка, Рима, син хәзер тиз генә санап чыга аласыңмы аларны? Юк, әлбәттә. Так, Бердәм Россия, КПРФ, Яблоко, Гадел Россия, Гражданская платформа, Яңа кешеләр, Новые люди. Бездән Дамир Исхаков белән баручы Русиянең Ирек һәм Гаделлек фиркасы, Российская партия свободы и справедливости, Яшел альтернатива. Соңгысын каян беләм, үзем дә белмим. Әле яшелләр дигән аерым фирка бар. Зеленый дигән. Һәм тагын 6 фирка. Кыскасы, Дума депутаты мандаты алуга федераль округтан 14 сәяси фирка дәгъва итә. Татарстаннан барлыгы 112 кешенең депутат буласы килә. Әле тагын 6 бер мандатлы сайлау округларыннан теркәлгән 53 намзәт бар. Ай. Шуны искәртергә кирәк. Бу иң аз кандидат катнашкан сайлауларның берсе булачак. Сәясәт белгечләре моның берничә сәбәбе бар дип аңлата. Байракларны өчен катнашырга теләми. Чөнки аларга әйтәләр: "Абзый, сиңа Италиядагы бөтен милкеңне сатып бетерергә, Швейцариядагы бөтен акчаларыңны алып бетерергә кирәк булачак. Кирәкме бу миңа, дитеге абзый?" Оппозициядәгеләрне исә әллә күпме тыюлар белән куркытып бетерделәр. Куркытып кына түгел, аларга юл бөтенләй ябылды. Һәм тагын берсе, бик күп документлар җыярга мәҗбүр итү. Үз-үзләрен тәкъдим итүче намзәтләр, әйтик, Башкортстаннан без Таһир Вахитовны атап үтә алабыз, имза җыюдан узып китә алмады.
Белгечләр әйтүенчә, иң идеаль дип уйланган документларда да сайлау комиссиясы бер хилафлык таба ала. Шуңа күрә бөтен ил күләмендә дә Думага баручы самовыдвиженецлар саны 11 генә, алар арасында актер Дмитрий Певцов, эрудит Анатолий Вассерманнар. Һәм быел беренче тапкыр бер фирканың гомум федераль исемлегенә татар кешесе кертелде. Ул да булса Максим Шевченко төзегән Русияның ирек һәм гаделлек фиркасы әгъзасы, тарихчы Дамир Исхаков. Аның федераль каналларда, телеграм каналларда түгел, телевидение каналларда Владимир Жириновский белән дебатларын күргәнсездер шәт. Күрмәсәгез, интернеттан карарга мөмкин. Минем искә төште, Дамир абыйның Россия каналына килеп чыккан түбәтәе бер чатта бәхәс уятты. Татар түбәтәе түгел, аның адресын бирегез, җүнле түбәтәе тиктереп җибәрәм дигән кешеләр дә булды. Кем нәрсә карап утыра диген. Дамир әфәнде тарихчы, этнолог, башына ни кигәнен чамалагандыр дип уйлыйм. Ничек уйлыйсың? Үзе беләдер инде. Әйткәндәй, Азатлыкта Дамир Исхаков белән әңгәмә чыккан иде. Мәкаләнең исеме Дамир Исхаков. Хәзер сәяси яктан каты итеп сугышырга кирәк. Бу фирка федерализмны алга сөрә, Мәскәү белән төбәкләр арасында бюджет мөнәсәбәтләрен киләү яклы. Без яңа фирка. Безнең өчен 2,5 миллион кеше тавыш бирсә дә, Русия думасына кирип утыра алабыз. Татарлар гына тавыш бирсә дә, уза алабыз киртәне. 2,5 миллион татар гына бар бит Россиядә. Бердәм Россия, КПРФ, ЛДПР кебек әрәм тамакларны күпме ашатып ятарга була. Җитте дигән иде Казанда узган җыелышта Дамир әфәнде татарларның активлыгына ышанып. Әмма сәясәт белгече Александр Конев әлеге партияның җиңүенә ышанмый. Чөнки партияның кандидатлары бик аз. Ул партия үзенең сайлау кампаниясын тиешле дәрәҗәдә актив итеп алып бармый. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст. 2 һәм без сайлаулар турында сөйләшәбез. Кандидатларны саный башлагачтан, мин үзем хатын-кызлар темасына күчәргә тәкъдим итәр идем. Быел хатын-кызлардан Думага кемнәр бара? Татарстан һәм Башкортстанда алар бик аз. Булганнарын да төшереп калдырдылар, яки кайберләренә мәхкәмәләр бара. Мәсәлән, Яблоко фиркасы намзәтләре Елена Изотова инде төшеп калды. Гөлназар Авиловага мәхкәмә 22 сентябрьдә булачак, ягъни сайлаулар узганнан соң булачак. Икесе дә экстремист оешма белән элемтәдә туруда шикләнелә. Ягъни бу теге Навальный тарафдарлары белән Навальный тарафдарларына каршы кануннар белән бәйле. Моңынчы Навальный тарафдарларына сайлануны тыючы канун кабул ителгән иде. Ул канун нигезендә экстремист һәм террорчы оешмаларына кагылышы булган затлар намзәт булып теркәлә алмый. Навальный белән бәйле бөтен оешмалар я экстремист, я ят агент дип танылды. Шулай итеп, Татарстаннан хатын-кызлардан кемнәр кала? Бердәм Россиядан Әлфия Кагогина, Үсеш партиясынан Регина Абдуллина, ЛДПРдан Ярослава Нилова, Новые Людидан Роза Гайнетдинова, Коммунист Динара Халимдарова, Яшелләрдән Гүзәл Вәлиева, ул Яшел альтернатива, бу ахыры. Гражданская платформадан Миләүшә Хисмәтуллина кебек исемнәр бар. Саны башласаң җыела икән үзе. 112 кеше арасында бу күп түгел инде, ни шулай әссеңләр? Син үзең барыр идең, Марим? Барыр идем дә кайтыр идем дигәндәй. Юк, мин сәясәтне үземә уңай эш дип санамыйм. Бәлки менә башка хатын-кызлар да шулай дип саныйлардыр инде. Менә бүген Россия Думасы депутатларының нибары 15%, төгәлрәк әйткәндә 450 депутатның 70-е генә хатын-кыз. Көнбатыш илләр парламентында бу сан 30%-тан артык, ә Скандинавия илләрендә хатын-кыз депутатлары саны 50%-ка җитә. Күптән түгел Азатлыкта да элекке депутатларның берсе бу турыда җавап биргән иде. Мәсәлән, Думаның 2нче чакырылышында, Татарстан Дәүләт Шурасының 3нче чакырылышында депутат булган Насима Столярова Русиядә сәясәткә килүче хатын-кызларга авыррак туры килә, чөнки монда барлык җитәкче урыннарда диярлек ирләр утыра дип саный. Моны күреп торган хатын-кыз әлбәттә инде үзе үк сәясәткә килергә әллә ятлыгып тормый. Өстәвенә, партияләрдән сайлауларга тәкъдим ителә торган кандидатлар президент администрациясе белән дә килешенергә тиеш.
Дәүләт шурасының икенче чакырылышына депутат булган Сүрия Усманова фикеренчә, бүген бик актив һәм зур идеялар белән янып йөрүче хатын-кызлар күп. Һәм менә Рима килешәсеңдер моның белән, әйме? Бездә чынлап та соңгы вакытларда шундый ниндидер идейный хатын-кызлар күбәя башлады, лидерлар күбәя башлады. Әмма аларның Русия Думасына эләгү мөмкинлеге юк. Моның өчен беренчедән чын демократик дәүләттә яшәү, икенчедән җәмгыятьнең өлгерүе кирәк ди. Менә без аның фикерен тыңлап үтегәле алдан яздырып алган идек. Хатын-кызга Госдумага эләгергә, менә дөрес әйткәндә, менә хәзерге безнең заманда ул чын сайлау булса, шундый кеше хатын-кызлар бар бөтен халыкта, безнең халыкта да, руслар арасында да, менә кемдә нинди бар, инде милләт арасында шундый кеше хатын-кызлар бар. Әмма ләкин бездә бит чын сайлау юк. Кемнәр нигә эләгә инде безнең спискка инде? Кемнеңдер теге танышы, белеше, туганы, беләсең бит инде, менә фамилиялар белән карап торса, кем эләгә соң инде, кем? Бизнес списокны карый инде, Әлфия Кагугинны кем бит нәрсә үзе нидә чыкты сайлауда, кемнең хатын икән беләбез бит инде, фамилиясе әйтеп тора. Яисә тагын, спортсмен инде яра, ансы үзедер инде, бездә бит спортсменнарны яраталар инде. Тагын кем барсың инде? Тагын кем барсың? Ул бит ул чын сайлаулар булып, чын демократик илдә яшәсәк, шу нигә үзләре иде рәхәтләнеп, үзләре үтә алырлар иде. Бит булай менә хәзерге вакытта ул эшлим дип торган кешеләрнең үзләре бик сирәк очрак инде, бик сирәк. В целом, уздырган сораштыруга караганда, 2016 елда хатын-кызны Россия президент урынында күрергә әзер кешеләр саны 32% булган, 20 елда бу сан инде 21%ка гына калган. Сәламәтлек саклау, мәгариф министры урынында хатын-кызны күрергә теләүчеләр 89%-тан 69%-ка калган. Шулай ук Россиядә яшәүчеләрнең бик аз өлеше генә ниндидер партия башлыгы яки Россия Думасында комитет рәисе итеп хатын-кызны күрергә тели. Бүген дөньяда бары тик 10 дәүләтнең җитәкчесе һәм 13 дәүләтнең премьер-министры хатын-кызлар. Һәм тагын бер минем өчен кызык мәгълүмат. Миңа ошамый торган мәгълүмат. 119 илдә хатын-кыз беркайчан да җитәкче булмаган. Бу Берләшкән Милләтләр Оешмасы җитәкчесенең март аенда белдерүендә шулай дип әйтелде. Азатлык радиосы. Татарча подкаст 2. Навальныйны сөйләшә башладык та, умное голосование турында да сүз катып китик әле. Акыллы тавыш бирү проектын Алексей Навальный 2018 елгы сайлаулардан соң Бердәм Россия монополиясын җимерү максаты белән эшләтеп җибәрде. Проект авторлары сайлауларга берничә көн кала Бердәм Россиядән булмаган берничә кандидатка тавыш бирергә чакырачак. Ул КПР вәкиле булырга, ЛДПРныкы да булырга мөмкин. Шул ук вакытта бер белмәгән кеше түгел, популярлыгы белән икенче урындарак килгән намзәт. Шулай итеп хакимият фиркасының җиңүгә шансларын киметмәкчеләр. Рима, аның файдасы бармы ул? Навальный үзе Татарстан кебек төбәкләрдә бу платформаны куллану катлаулы булачак диде. Чечняда, мәсәлән, акыллы тавыш бирү бөтенләй эшләмәячәк. Анда нәтиҗәләрне үзләре теләгәнчә ясыйлар. Татарстанда да бу бик катлаулы. Мәскәү, Петербург, Екатеринбург, Новосибирск кебек шәһәрләрдә һәм башкаларында барысын да үзгәртергә мөмкин әле дип яза ул үзе. Һәм сәясәт белгечләр дә моның белән килешә. Чынлап та телевизор гына карап, гәзитне укып утырган авыл халкы бу система турында ишетеп тә белми. Акыллы тавыш бирү социаль челтәрләр бик яхшы таралган зур шәһәрләрдә, мегаполисларда эшли ала инде ул. Навальный тарафдарлары кем җиңсә дә җиңсен, иң мөһиме Бердәм Россия булмасын дип бара. Шул ук вакытта кайбер экспертларны тыңласаң, булай тавыш биргәндә барыбер КПРФ, Гадел Россия, ЛДПР кебек Кремль партияләре җиңәчәк, ә моның безгә файдасы бармы дип сорау куючылар бар. Менә сәясәт белгече Александр Вкенев сайлауга барганда кешесенә карарга кирәк ди. Үз төбәгеңдә кара, сез намзәтләрне беләсезме, кем ничек эшли, сайлау кампаниясын ничек алып бара. Кайбер төбәкләрдә Яблокога тавыш биреп була, кайберләрендә Новые люди әйбәт кенә программ белән чыга, кайдадыр коммунистлар һәм башкалар.
Әмнә сәясәт белгече Аббас Галямов бу умный голосованиены Навальныйның хакимиятләргә каршы иң куркыныч коралы дип саный әлеге вакытта. Элек бердәм Россия тавышларының төрле фиркаләргә таралуыннан курыкмый иде. Чөнки нәтиҗәдә тавышлар таралып бетә иде. Бу фиркага бераз гына, тигесенә бераз гына, ахыр чиктә аларның берсе дә я думага бөтенләй үтә алмый, я бик аз тавыш белән уза. Акыллы тавыш бирү моны үзгәртергә мөмкин. Татарча подкаст 2. Бу елгы сайлауларда күзәтүчеләр дә әзрәк булачак. Пандемия аркасында халыкара күзәтүчеләр килә алмый диярлек. Һәм бу уңайдан Башкортстан актив тыела. Әйтик, үз-үзен тәкъдим иткән кандидат Тахир Вахитов сайлауларда теркәмәгәннән соң күзәтүчеләр хәрәкәте башлап җибәрде. Аның белән Азатлык алдан сөйләшкән иде. Ул Башкортстандагы хәлләр турында сөйләп алды. Тыңла бу тигәләне. Хәерле көн. Без үзем култамгалар йыйып йөргән Салават округында эшләячәк без. Әле күзәтүчеләрдә лә шул округтан күбрәк йыйдык. Шулай да икенче бал округтан гына түгел, кешеләр күп мөрәҗәгать итте. Кайда эшләй алалар, шул округтар менән һөйләшеп, аларга ибәрдек. Күзәтүчеләргә ниндәй кешеләр килә күбрәк? Был режимдан арыган кешеләр, хайлауларның гаделһез үтүеннән арыган кешеләр, бюджетниктар күп, вахтавиктар күп, студенттар күп. Гомумән, был илдәге гаделһезлек менән риза түгел кешеләр күпләп күзәтүче булырга теләк белдерделәр. Түләүселәр бар әлбиттә, платформаһыз күзәтүчеләрне ултыртып булмай, шуңа күрә без ике фирка менән һөйләшү алып бардык. Уларның береһе КПРФ, икенче фирка Гадел Рәсәй. КПРФ бик әүдем булманы, шуңа күзәтүчеләрне без Гадел Рәсәйгә бирдек һәм алар ошо фирка менән килешү төзеп, түләү аласаклар үзенең эше өчен. Татарстан менән Башкортстан арасында айырма зур. Әйтәйек, һеҙҙең һаман да президент ҡала. Беҙҙә Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов булғанда ғәҙеллек күберәк ине. Ғәҙеллек тип ышаныс күберәк ине, властьҡа ышаныс, киләсәккә ышаныс. Уны алыштырғандан һуң кешенең киләсәккә өмөтө өҙөлгәндәй булып тойолдо. Һәм шунан башлап ошо ғәҙелһеҙлектәр күпләп осрай башланылар инде. Шунан беҙҙең Башҡортостан иң яҡшы күрһәткестәр бирә бит инде. Берҙәм Рәсәйгә тауыш биреүҙә ысынбарлыҡта улай түгел. Шуға күрә халыҡ ысынлап та ғәҙеллекте талап итә, сөнки уларҙың тауышы иҫәпкә алынмай, икенсе фирҡаға, икенсе партияға бирелә. Һуңғы аралағы ваҡиғаларҙы үҙегеҙ беләһегеҙ. Башҡорт ойошмаһы, башҡорт халҡына тип әйтһәк тә була, ошо ойошма аша экстремист дигән мөһөр таҡтылар. Ул беренсе. Икенсенән Ҡуштауға былтыр ниндәй һөжүмдәр булды олигархтар яғынан. Хәҙер һайлауҙарҙан һуң 40 тауға менергә уйлаясаҡтар тип уйлайым, рус баҡыр компанияһы. Шуның өсөн был һайлауҙар беҙҙең республика өсөн бик ҙур әһәмиәткә эйә тип уйлайым. Күҙәтеүселәр Россия һайлауҙарында бөгөнгө шарттарда реаль көс була аламы? Була алалыр тип уйлайым. Һәр бер участокка 2-3 күҙәтеүсе ҡуя алһаҡ, ҡуйырға көсөбеҙҙән килһә, һатылмаған, рухлы кешеләрҙе ҡуя алһаҡ, ғәҙеллек яҡлы кешеләрҙе реаль көс була алалыр тип уйлайым. Беҙгә әлеге көндә йылы һүҙҙә ярҙам кеүек тойола, шулай ҙа кемдер ҡыйыҡ менән ярҙам итә, ҡунырға, йоҡларға алып ҡайта, кемдер ашата, кемдер аҡсалата ярҙам итергә теләй. Шулай ҙа әлеге ваҡытта иң ҙур ярҙам ул күҙәтеүсе булырға теләү. Сөнки хәҙер менә 20 йылдан ашыу һайлауҙар шулай үтә. Кемгә генә тауыш бирмәһендәр, ул тауыштар барыбер ошо берҙәм Рәсәйгә барып тоташа. Уның схемаһын бөтәбеҙ ҙә яҡшы аңлайбыҙ. Сөнки территориаль комиссияларда, участковый комиссияларда бюджетниктар эшләй күбеһенсә, бюджетниктар алар административ баҫымға дусар булалар йыш ҡына. Шуға күрә алар менән идара итеүе еңелерәк. Икенсенән, теге урындағы
отделение, партия отделенияларының итәкселәре күп осракта урындагы район башлыктары. Менә ошола нык алама күрһәткес. Хайлаудардың гадел үтмәвендә ошо ике фактор төп сәбәпсе булып тора. Бездә демократик хайлаудар оештыруга өмет бармы дигән һорауга бүгенге көндә өмет юктыр дип уйлыйм. Чөнки аны Хәбировтың матбугат конференциясын карагыз. Бер дә оялмай авыз тутырып, властьты кулга алырга кирәк. Кулга алган кеше аны балай гына бирмәясәк дип утыра. Бу кешеләр хәзер 20 елдан ашу ошо югары посттарда биләп утыралар. Шуңа күрә бу кешеләр булганда гадел демократик хайлаудар үткәрү мөмкин түгел дип уйлыйм. Бына ошындай өметһез бер фекер. Бу Башкортстаннан күзәтүчеләр лидерларының берсе, җәмәгать эшлеклесе, журналист Таһир Вахитов булды. Сайлау кампаниясы һәр вакытта шума гына узмай. Бигрәк тә оппозиция кандидатларына ниндидер аяк чалулар ул инде теркәлә башлаганнан, имза җыйганнан ук башлана. Бигрәк тә үз-үзләрен тәкъдим итүчеләрнең шанслары юк диярлек. Әмма инде кандидат булып теркәлгәннән соң да төрле сәер әйберләр башланырга мөмкин. Кайберләреннән көләсе дә килә, яшәр алаш әлбәттә. Әйтик, күптән түгел Петербургта бер мандатлы сайлау бүлгесеннән барган Яблоко вәкиле Борис Вишневский янына тагын 2 Борис Вишневский килеп чыкты. Бу өстәмә Вишневскийлар сайлауларда катнашу хөрмәтеннән исемнәрендә алыштырган булып чыкты һәм бүтән документларын иренмичә. Ярый инде Петербург диярсең. Шундый ук очрак былтыр Башкортстанда да булды. Шакмагыш районы шурасына намзәт булып теркәлгән Руслан Нурдинов янына тагын 2 Руслан Нурдинов килеп чыкты. Алар да теге Вишневскийлар кебек сакалларын үстергән идеме соң? Юк, сакалларын үстергән алар. Аларның берсе бөтенләй эшсез кеше булып чыкты Дүртөйле районыннан, сайлаулар Шакмагыш районында. Берсе элек Бердәм Россиядан сайланган булган, аннары икенче партиядан сайланган. Шулай итеп төрле җирләргә күчеп йөри торганрак бер кеше булып чыкты. Шабашкадан шабашкага. Шабашкадан шабашка. Вишневскийларның берсе шулай ук эшсез бит. Шундый яхшы резюме. Бу бит инде яңа технология түгел, игезәкләр. Без генә аптырыйбыз, безгә генә ул кызык тоела. Бу кабатлана торган әйбер. Һәм ни өчен эшләнә бу? Шулай ук кандидатларның тавышларын әзәйтү, булган тавышларны тарату өчен, башка кандидатлар арасында, шулай башка игезәкләр арасында бүлеп калдыру өчен. Кеше сайлауга килгәч озак карап торамын инде. Беренче торган Нурдиновны сайлый да кайтып китә. Яки аптырап карап тора да бөтенләй сайламый. Аннары быел менә тагын пычрак технологиялар, кара технологиялардан Telegram каналларны атап үтәргә мөмкин. Менә безнең бу атнаны шулай Азатлыкта бу хакта мәкалә дә чыкты. Чөнки Telegram каналлар бик каты ябыштылар, бигрәк тә Татарстан һәм Башкортстан вәкилләренә, кандидатларына, оппозиция вәкилләренә. Аларны инде у кадәр оппозициядә әйтеп булмый, ләкин шул ук вакытта Бердәм Русиянеке булмыйсың икән, син менә нык эләгәсең инде ул Telegram каналларга. Таһир Вахитовны да бик каты шәйнәделәр, Нурдиновны да шәйнәделәр. Ул Елена Изотова, Гөлназ Равилова Татарстаннан, Руслан Зинатуллинга нәрсәләр генә эләкмәде. Һәм бу бер дә күңелле ни булмады инде, күренеш булмады инде. Аннары бит әле кеше милләттән булса, кандидат, ягъни титульный булмаган милләттән булса, аларга хәтта шул да гаеп итеп куела. Мәсәлән, Вишневский, шул ук Борис Вишневский буенча тараталар, ул яһүд дип, мин яһүдләрне калдырмаячакмын дип, аның фейк аккаунтын ясап, ул анда яһүдләрне яклап, кануннар кабул итәчәкмен дип, фейк Борис Вишневский вәгъдә биреп ята. Ягъни шундый ничек дип әйтим, интеллигенция кешесенең башка гаебен тапмагач, аңа гаеп итеп аның милләтен китереп куялар. Һәм менә монда бер генә әйбер тынычландыра. Бу Telegram каналларны һәм Facebookны башлыча зыялырак, аңлырак кешеләр укый
Һәм алар моңа ышанмаска һәм нәрсәнең начар, нәрсәнең яхшы икәнен аңлый ала. Һәм бу әлегә, ягъни менә WhatsApp'тагы төркемнәргә үтеп кермәде. WhatsApp төркемнәренә үтеп керсә, бетте дигән сүз инде. Менә бу Telegram каналларына карасаң, анда барыбер менә бу WhatsApp теле. Әгәр алар WhatsApp'ка барып җитә икән, алар әлбәттә үзенең тыңлаучысын табачак, чөнки менә бу Башкортстан, Татарстандагы теге пычрак атучы каналлар дибез бит инде, Telegram каналлар. Аларны укый башласаң, анда шундый пычрак тел белән языла. Теге бернинди дәлилсез, аргументларсыз ниндидер буллинг бара. Ягъни аның гаебе дә юк, аңа ниндидер гаеп табып та булмый кешегә, ул кандидатка. Ләкин аны ниндидер пычрак сүз белән атыйлар да, һәм бөтен аргументлар шул пычрак сүз буенча төзелә. Telegram, Facebook кебек платформаны кулланучылар мондый сүзләргә, мондый лексиконга алар күнекмәгән. Шуңа күрә ул кирәкле кеше колагына барып җитәр дип уйламыйм. Бу Telegram каналларының. Ә менә WhatsApp'ка чыксак, эшләр харап инде. Ялтарала инде аннары. Бу Азатлык радиосында Татарча подкаст 2 һәм без сайлаулар турында сөйләшәбез. Сайлауны тагын кемнәрсез күз алдына китереп булмый. Әлбәттә, укытучылардан тыш. Мәктәп мөдирләре гадәттә участок сайлау комиссиясе рәисе була, укытучылар аның әгъзалары, аларга кушыла тәрбиячеләр, фельдшерлар, укытучыларны куркытып эшләтәләр диючеләр дә бар. Шул ук вакытта аларга хезмәт хакы түләнүендә исәпкә алырга кирәк. Азатлыкта берничә укытучы белән сөйләшеп, мәкалә чыгарды. Аны сайтта укырга мөмкин. Һәм менә берничә кешенең фикерен яңгыратабыз. Сайлау участокларында эшли торган кешеләр алдан ук билгеләнә. Алар шул ук бер кешеләр, чөнки алар системны белә, аларны артык өйрәтеп торасы түгел. Алар бер такым булып эшлиләр. Башка укытучыларга исә агитаторлык вазифасы йөкләнә. Ни эшли агитатор? Ул участокның һәр өенә кереп чакыру кәгазен тоттырырга тиеш. Барысы да җәяү, күп очракта кичке якта йөрергә кирәк, чөнки кешеләр кич кенә өйдә була. Фәлән көнне сайлау була, килегез, көтәбез сезне дип, ни өчен мөһим дигәнне аңлатасың. Авызлар кибеп бетә. Почта тартмаларына гына салып китәр идең, ярамый. Агитатор укытучыларны күзәтүчеләр бар. Алар ничә өйгә керде, сөйләштеме, юкмы, карап тора. Ярый, булары әллә ни түгел. Мин үзем кеше сайлауга йөрергә тиеш дип саныйм. Никадәр алдашу булмасын, кеше барып үзенең тавышын урлаттырмасын дип саныйм. Шуңа чакырып йөрү миңа кыен түгел. Гәрчә бу эш өчен миңа түләмиләр. Ә минем дә гаилә, балалар, бакча карыйсы бар. Иң кыстыргыч хәл агитатор сайлауга килегез дигән сүз белән бергә кемгә тавыш бирергә кирәклеген дә әйтергә тиеш. Ул намзәт бердәм Русия фиркасы булырга тиеш. Әлфия Кагогина безнең өчен мөһим кеше. Аны сайларга кирәк дип әйтергә тиешбез. 16нчы елда шулай сөйләргә тиеш идек. Укытучыларны андый хәлгә төшерү түбәнчелек. Бер ел узу белән 17нче елда йөзләп сайлау бюллетеннәрен тапканым булды. Анда Әлфия Кагогина исеме янында галочка куелган иде барысына да. Күрәсең, аны тартмаларга ташлар өчен әзерләнгән булган. Нишләп аны кулланмаганнар икән, белмим. Һәр хәлдә ул иске бюллетеннәр мәктәптә аунап ятырга тиеш түгел. Кемгә тавыш бирергә чакыру, чакырмауны шулай ук теркәп баралар. Кешеләр арасында да төрлесе бар. Алар арасында да бердәм Русия, дәүләт тарафлы кешеләр булып чыга, элеклиләр. Агитатор явка өчен җаваплы. Сайлау көнне кеше сүлпән килә икән, синең кешеләрең килүе начар дип әйтә башлыйлар. Киенеп тагын чыгып китәсең, тагын идән игә тавыш биреп кайтыгыз инде диеп, тагын башны аска иеп йөрисең. Дөресен әйткәндә, берсе дә сиңа басым ясамый, таяк тотып куркытмый. Бу очракта мәктәп мөдире абруена буйсынасың. Аңа да ул бер баш авыртуы инде. Йөреп чыгыйк та онытыйк дип уйлап ишетелә инде ул. Киләсе аудио язма балалар бакчасында эшләүче тәрбиячедән. Әйткәндәй, 2 укытучы да үз исемнәрен яшерүне сорады. Бу әлбәттә аңлашыла инде. 2000 еллар башы, шул 2005-2007 еллар иде әле, авылда сайлау эшендә укытучылар, бакчадагы тәрбиячеләр алдан йөри. Безгә дә катнашырга дигән таләп куелды. Мин яшь тәрбияче буларак бу эшкә кызыксыну белән алындым, чөнки бу эш минем өчен яңа бер тәҗрибә булды.
Ә башка укытучыларның моны эшлисе килми, әмма каршы да килә алмый, караш үзгәрүдән куркалар. Аның өчен генә беркемне дә эштән кумыйлар, әмма премияны кисәргә, сиңа булган карашны үзгәртергә мөмкин. Кемгәдер выслугага чыгарга аз гына калган, кемнеңдер кредит түлисе бар, кемнеңдер ире дә системада эшли, барысы да гаиләсе өчен курка. Сайлау комиссиясендә буласы кешеләр исемлеге районда раслангач, без өйләргә чакыру таратып йөрибез. Сайлау көнне иртәнге 7 тулганчы мәдәният йортына килеп утырырга, аннары 14 сәгать буе эшләргә кирәк. Килә алмаган авыру кешеләрнең өенә йөрергә кирәк. Ул чакта сайлауда утырган өчен 1300 сум тирәсе акча алганны хәтерлим. Сайлауга кадәр мәктәптә дә, бакчада да җыелышлар уза һәм анда кемне сайларга кирәклеген аңлаталар. Моннан тыш, бюджет хезмәткәрләренә төшкә кадәр сайлап бетерергә дигән бурыч куела. Ул чакта безнең бакчада гына да кемне сайлау темасына 2 тапкыр җыелыр җыйдылар. Берәр фиркамы, әллә президентка кандидатмы, кайсына чыпчык куясын конкрет әйтәләр. Сайлау комиссиясендә 2 тапкыр утырган кеше буларак әйтәм, халык булай да бердәм Русия өчен күп тавыш бирә. Хәтта өстәмә чыпчыклар белән бюллетеннәр өстәмәсәк тә, алар барыбер күпчелекне тәшкил итәр иде. Өстәмә тавышлар сайлауга йөрмәүчеләр хисабына тутырылды. Билгеле бер вакытларда районга шалтыратып, сайлауга килүчеләрнең процентын хәбәр итеп торырга кирәк. Кичкә таба инде процентның тулмый башлагач, килмәүчеләрнең бюллетеннәрен тутырырга тотынасың. Кемнәр 5 елга бер генә кайта, кемнәр тавыш чыгарып йөрми, бигрәк тә килми калган пенсионерлар тутырыла инде. Алар киләсе булса, кичкә калып йөрми, аларныкын беренче чиратта тутырып куясың. Авыл җирлекләрендә һәр кешенең паспорт мәгълүматлары бар, шуңа бер авырлыгы да юк. Бездә бер вакыт мәзәктәге шикелле үлгән кешене дә сайлаган итеп яздыру очрагы булды. Ул 2 атналык кенә үлгән булган, авыл кешеләренең исемлеге журналыннан сызылмаган, берничек тә билгеләнмәгән. Менә шул кеше сайлаган булып кирип киткән. Без аны кагазьләрне санап, бөтен процентларны чыгарып районга җибәргәч кенә күрдек. Үзәккә киткән машинаны куып җитеп, кагазьләрне алып кайтып, исемлекне яңадан тутырып утырган идек. Сайлауга бюллетеннәр артыграк бирелә. Бозылган кагазьләр исәбенә яңаны бирергә кирәк. Комиссия әгъзалары исә башка фиркаләргә азрак тавыш күрсәтү өчен бюллетен бозып утырмый. Кеше сайлаганны бозып, яңа тавышлар ясауның кирәге юк. Әйткәнемчә, бердәм Русия өчен тавышны халык булай да күбрәк бирә. Пенсия килеп тора, ашарга, кияргә киемебез бар диләр дә сайлыйлар. Аларның рекламы да күбрәк, күбесе башка фирканы белми дә. Анда шул сайлауга килмәгәннәр исәбеннән генә бераз сан арттыру да җитә. Барбер башка фиркалар өчен дә процентлар күрсәтергә кирәк. Нишләп кешене кем бозып утырыйк инде? Кирәге юк. Әйткәндәй, сәясәт белгече Александр Канев та саннарны ясау анда теге рәсем ясау кебек иттереп ясау булса 23-24 төбәктә генә буладыр ди. Аларда бөтен сайлаучыларның 28% гына яши. Әгәр сайлауга күп кеше килсә, Бердәм Россия әлеге төбәкләрдән тыш башка урыннарда әз тавыш җыяр иде ди. Бердәм Россия кеше сайлауга әз килгәндә генә җиңеп бара дип саный Канев. Ниндидер протест йөзеннән сайлауларга бармаска чакыручылар де-факто хакимияткә эшләүче кешеләр ди ул. Рима, менә бу әйбер бара бит инде, әйме? Кемдер әйтә, бармаска кирәк сайлауларга. Аның нәтиҗәләре билгеле инде ди, әйме? Берәү әйтә, юк, барга кирәк, минем тавышларны урламасыннар ди. Бу инде мәңгелек бәхәс. Мин Россиядәге сайлаулар турында ишетә, сайлауларга йөри башлаганнан бирле барыргамы, бармаскамы, бойкот игълан итәргәме, хәтта оппозициянең үзенең арасында да аңлавымча уртак фикер юк бу яктан бармаска, ничек диләр әле, үзеңнең тавышыңны юкка чыгарып йөрмәскә, теге үзеңнең тавышыңны ихтирам итәргә дигән мәгънәдә кемдер әйтә, барыбер безнең өчен сайлана инде ди. Бу пессимизм һәрвакыт бара. Әлбәттә, минем өчен барыбер сайланган инде дип утырганчы, барып үзең тавыш биреп килсәң, әлбәттә, үзеңнең бурычың үтәлгән дип санарга була. Үзең алдында хотя бы күңелең чиста була. Без әлбәттә кемгәдер тавыш бирергә яки гомумән тавыш бирергә барыгыз дип чакыра да алмыйбыз, әйтә дә алмыйбыз. Бу һәрбер кешенең үз күңел эше һәм акыл эше беренче чиратта.
Без бүген сайлаулар турында сөйләштек. Алар 17, 18, 19 сентябрьдә була. Иң зур сайлаулар Россия Думасына 8-нче чакырылыш депутатларны сайлыйбыз. Шулай кайбер төбәкләрдә губернаторлар сайлана, кайбер төбәкләрдә парламентлар сайлана. Шулай җирле үзидарәгә дә сайлаулар булачак. Рима бер нәрсә әйт. Мин Дамир әфәндегә түбәт әйтергә киттем. Ярый. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст 2 булды. Һәм аның алып баручылары Эльвира Гарипова һәм Рима Гомәрова иде. Сау булыгыз. Безнең подкастларны azatlык.org сайтында, SoundCloud, Spotify, Яндекс.Музыка, Apple Podcast, Google Podcast платформаларында, YouTube'да, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бөтен аккаунтларында тыңларга була. Азатлык татарча подкаст 2 дип эзләсәгез, килеп чыгарга тиеш.